Lakin hala fi xatar. Şik şubhalar bik tiz tarala. İslam dində иң беренче барлыкка килгән адашу, ул да булса кадари бидагаты, һәм хаварич бидагаты. Болар иң беренче барлыкка килгән адашкан төркемнәр. Аларның барлыкка килүенең сәбәбе төрле шик-шөбһәләрне тыңлау. Шуңа күрә бүгенге көндә кайбер кешеләрнең бер-берсенә төрле шик-шөбһәләр турында хәбәрләр, я инде ниндидер адашкан кешенең сүзләрен җибәрләре бәләр утыра. Моны эшләргә ярамый. Пәйгамбәребез Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын әйтте. Әгәр шик-шөбһәләр артыннан иярүчеләрне күрсәгез, болар шулардыр ки, кемнәр турында Аллаһ хәбәр итте. Кисәтегез алардан.